Сәлем, ТМТV телеканалын яратып караучы дусларыбыз. Біз Айгүл һәм Илмир Зиянгировлар сезне кабат ТМТV каналында кайнар сәламлыйбыз. Эссе җәйне яраткан клипларыбыз белән бергә үткәрик. Яшьлек тавышы хит парадын башлыйбыз. Ә хәзер тагын да эссерәк булачак. Бездән аерылмагыз. Һәр вакыттагыча тапшыру башында без бер катнашучыбыз белән сау булашабыз. Бүген хит парадыбыздан Айгөл Закирҗанова кызганыч төшеп кала. Әлеге тапшыру кысаларында аның клибын без соңгы тапкыр карыйбыз. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Берәүләр төшеп калса, Икенчеләр килә. өр-яңа клипны һәм чираттагы резидентны каршы алабыз. Сандугачлар ияләшкән су эчәргә миләштән, кайгыларым бетәр иде сине күреп сөйләшсәм. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Агыйдылга басма салдым кайымын сайлап кына, яннарыңа барыр идем кыш булып сайрап кына. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Агыйдыл кәйнек кишкәндә, җырлыйм эшкә кишкәндә, эзлә үзәк яна йөрәк җан емискә төшкәндә. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Тирбәллә уртасында салынса, суга салсаң калкып чыгар безгә насыйп яр булса. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Бу җәйдә җырчылар эсселек белән ничек көрәшә икән? Аның усылары бик күп инде. Кемдер су керергә бара, кемдер салкын ваннада ятып тора. Ә менә Данил Галимов эшкә чумган ахыры. Эссе турында, җәй турында да уйларга вакыты юк аның. Рәхәтләнеп җырлап, клиплар төшерә дирей. Әйдәгез, без дә аның иҗатына тукталып алыйк. Нишләргә куркам ялгышлык эшләргә. Ай, сәңгәр күзле сылыккай, әсир иттең йөрәгемне матуркай. Китмисең уйларымнан, нишләргә куркам ялгышлык эшләргә. Тәүге тапкыр сине очратканнан бирле күңелемдә калдың.
Нишләтим инде, бер карашың җитте мине яулап алырга. Ышана алмыйм сине очратуыма. Күңелемне яуладың, уйларымны чуалттың. Сине уйлап үтә минем иртә таңнарым. Белмим ничек миңа синсез яшәргә. Куркам ялгышлык эшләргә. Ай-ай, зәңгәр күзле сылукай, әсир иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Ай-ай, зәңгәр күзле сылукай, әсир иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Зәңгәр күзле сылукай, әсир иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Ай-ай, зәңгәр күзле сылукай, әсир иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Ай-ай, ай-ай, куркам ялгышлык эшләргә. Ә хәзер чираттагы резидент кызыбызны каршы алыгыз. Шибәр, талантлы яшь Лилия Ягуда Сафар. Исеме дә, үзе дә, җыры да оригиналь бит аның. Бөтенесе яратам, кил инде дип җырлаганда, Лилия килмә дип кырт кисә. Әйдәгез, клибын бергәләп карап үтик. Тукта, тукта, башка келеме хаман сені ойлайдым. Ялған менен кыналмашыма телеме. Махаббат ялкынын сүндірді, сен өзін яраттым назлардан, негедір сен күлді. Мен түгел бары сен ғайыплы, барсына келемін яныңа дейіплі. Ышқыныма түкті башқа келме, хаман сені ойлын дейме. Ялған белен тұрмашыма тиме, менен тиме, тиме. Түкті башқа келме, хаман сені ойлын дейме. Ялған белен тұрмашыма тиме, менен тиме, тиме. Бары тик бәхетле булырга теләдең, бит сеннән башканы күрмәде күзләрем. Өметләр каядыр киттепләр югалды, хыянат дигәнен вакытлар тукталды. Хайкалды, шайкалды күннәләдә хисләрем, әйтерсең калмады әйтергә сүзләрем. Махаббат сөюгә лайыклы түгелсең, үткәнне сагынып күз яшен түгелсең. Махаббат сөюгә лайыклы түгелсең, үткәнне сагынып күз яшен түгелсең.
Ә менә чираттагы резидентыбыз тамашачылар арасында зур кызыксыну уятты. Аның клибын яратып тыңлыйлар, аның турында бик күп комментариялар язалар. Кызыкмаслык түгел дә бит, шундый шәп итеп җырлый. Әйе, килешәм һәм сүзне Римманың үзенә бирәм. Каршы алыгыз, Римма Сафиуллина. Ялган булганма сөю тукталды. Безнең ярату мәңгелек иркән, булса янында тик башка бүтән. Узарлар инде, узар гомерләр, йөрәктә кала кәүгесе. Ялган булганма сөю тукталды. Безнең сөю тукталды. Сине ярату минем күңелдә, бары син диеп яшим бүгендә. Үтәләр язлар, үтәләр кышлар, тәүге мәхәббәт саклыйм күңелемдә. Безнең мәхәббәт нигә югалды? Язмышмы әллә безне бутады? Яратам дия әйткән сүзләрең ялган булганмы? Сөю тукталды. Безнең мәхәббәт нигә югалды? Язмышмы әллә безне бутады? Яратам дия әйткән сүзләрең ялган булганмы? Сөю тукталды. Яратам диеп әйткән сүзләрең ялган булганмы? Сөю тукталды. Хит парадыбызны алга таба дәвам итәбез, дуслар. Чираттагы катнашучыбыз Фаиз Миндубаев. TMTV Production тарафыннан төшерелгән әлеге клипта төп рольне ул үзе һәм Татар радиосы диджее Лилия уйный. Мәхәббәт тулы әлеге матур клипны бергәләп карап үтик әле. Матур сүзләр пышылдыймын, иркәм синең кылакка. Миңа рәхәт, бары синең кочакта.
Kışakla Canım tezrek Kışakla Kar bir tügüdey Erimen Canım sinen Kışakta Kışakla mine Kışakla Canım tezrek Kışakla Kar bir tügüdey Erimen Canım sinen Kışakta Segen yarlar Bulsın tek küzündeki Minekine Dimesine Kirek tügen şitneke Kışakla mine Kışakla Canım tezrek Kışakla Kar bir tügüdey Erimen Canım sinen Kışakta Aysi eklim Mine seyip kışakla Yaşar idim mengesine Koynar nazlı kışakta Kışakla mine Kışakla Canım tezrek Kışakla Kar bir tügüdey Erimen Canım sinen Kışakta Kışakla mine Kışakla Canım tezrek Kışakla Kar bir tügüdey Erimen Canım sinen Kışakta Canım tezrek Kışakla Дуслар, сіз TMTV каналында Яшьлек таушы хит парадын карыйсыз. Сезнең белән һаман да без Илмир һәм Айгөл Зиянгировлар һәм сезнең яраткан клипларыгыз. Алга таба да бездән аерылмагыз. Чөнки хәзер үк сезнең өчен бик шәп клип тәкъдим итәбез. Игътибар экраннарга. Hey
Сөю илене алып кит мине жаным Хан кызы да сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибер егет йолдызым булып балкып Хан кызы да сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибер егет йолдызым булып балкып Хан кызы да сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибер егет йолдызым булып балкып Хан кызы да сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибер егет йолдызым булып балкып Хан кызы да сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибер егет йолдызым булып балкып Хан кызы да сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибер егет йолдызым булып балкып Сине көтәм шибер егет йолдызым булып балкып Шәп клиплар, җырлар барлаубызны дәвам итәбез. Чиратта Радмир Корбанов бик кызыклы һәм яхшы тавыш иясе ул минемчә. Ышанмаучылар булса, хәзер үк сүзне аның үзенә бирәбез. Игътибар экраннарга. Күзләреңә генә кара Булмады бит яратып Төннәр буе сине уйлап Булмады бит онытып Кара син күзләремә Яратмыйм, яратмыйм дип әйт миңа Кирәкмим бит мин сиңа Сөйләмә хисләреңне миңа Һаваларда кара булып Чыга кояш алдына Зинһар өчен мине онот Кирәкмим бит мин сиңа Кара син күзләремә Яратмыйм дип әйт миңа Кирәкмим бит мин сиңа Сөйләмә хисләреңне миңа Хисләреңне миңа Йөрәгем ярыла Мәхәббәткә алдана Ә
yana Sen bulmagaç yanımda Korasin gözlerime Yaratmayım deb etmeyinga Kerakmiyim bitmin singa Söyleme Hisleringden mina Hisleringden mina Так, biz tezden absolut жеңүүчүнүн да исиmin билечекбиз. Әлегә барлык катнашучыларны да барлап алыйк әле. Талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә янна икәне минем йөрәгем Ай, сеңгәр күзле сылыккай Әсир иттең йөрәгемне матургай Китмисең уйларымнан нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Tukta başka kime han sine huylan dime Yalhan benim turmuşuma time minin time Özleme haber nige yoğalı Yazmış mı hele bizde bodadı Kışakla mine, kışakla Canım tizrek, kışakla Kardır tügüdey erimen Canım sinen kışakta Arkadaşlar seviyor kötü yüreğim tola yakın Seni kötem şiber yigit yıldızım bulup bakıp Korasin gözlerime Yaratmayım deb etmeyinga Maturam, bik şep, bik matur klip sana күрсәтим mi? Миңа гына түгел, зәңгәр экраннар каршында утыручыларга да күрсәтик инде. Ярар инде. Ничәнче атна яшьлек тавышының бер бизәге булып торучы Фидан Сахибгәрәевны каршы алыгыз. Kütüp yürüdüm seni ömrüm boyu Uylarımdan çıkmaydın günün tünün Kütme yıllar sezilmişe ötüp gitti Sen bulan hislerini büyüden şimdi Yanlarıma dinle yüreğime Mılayım sügen yürekten hep yana Mira kararsan yürek alda Ömürlükке yürekten yara kola Havım sular kibik havır әлі yıllar İsten çıkmay yürekteki yaralar Yağmur kibik şıltır şıltır akkan yaşlar Teninde dengizdeki gibi bettiler Yanlarıma bilmedi
Hürmetli dostlar, sizden bilen şunday köngellü. Biz hit paradımızның ахырына килеп җиткәнебезне сизми дә калганбыз. Kilesi uçraşulara xatli deb biz sizden bilen sağ bulaşabız. Үз-үзегезне саклагыз, матур җырлар тыңлап, шәп клиплар карап, күңелле итеп яшәгез. Пока-пока!